Халық тілі милли рух белән тыгыз бәйләнгән. Немец филологы, философ Вильгельм Гумбольдт шулай дип әйткән. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы тапшыруы алдағы минутларда. Укучылар өчен яңасы 18-нче татар гимназиясе ничек үзгәрәчәк? Мауктыргыч итеп өйрәтергә кирәк. Татар балалар бакчалары тәрбиячеләре нинди яңа күнекмәләргә өйрәнә? Дистанцион укудан туйгач, уңышлы эш өчен укытучы нинди усул тапкан? Халыкара туган тел көнендә Татарстан президенты шын балачак иҗат һәм белем дөньясында булып кайтты. Рөстәм Миңнеханов Казанның 11 дип исемләнгән лицейда кунакта булды. Лицей узган елның 1 сентябрендә Казанның Совет районында күп йортлы комплексларының берсендә ачылды. Мәктәп укучылары өчен биредә халыкара дәрәҗәдәге сыйфатлы белем бирү оештырылган. Балаларның һәр яклап үсешенә игътибар бирелә. Татарстан президенты уку классларын, китапхананы, актлар залын, бассейнны, ашхананы карап чыкты. Хәзер бу лицейда 949 бала белем ала. Монда мәгълүмати идарә системасы актив үсеш алды. Шулай ук үзенең мобиль кушымтасы да бар. Өстәмә мәгълүмат өчен. 11 лицейда белем бирү 4 юнәлештә бара: математика, лингвистика, химия, биология һәм гуманитар юнәлеш. Рөстәм Миңнеханов лицей укытучылары белән дә очрашты. Монда Россиянең төрле шәһәрләреннән һәм хәтта чит илләрдән чакырылган тәҗрибәле укытучылар эшли. Педагоглар Америка Кушма Штатларыннан, Колумбия, Казахстан, Санкт-Петербург, Ульяновск, Самара, Яршалы, Түбән Камадан килгән. Үз өлкәләрендә иң яхшы педагоглар, аларның күбесе бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларда җиңүчеләр һәм призерлар әзерләгән. Лицей директоры Алмаз Хамидуллин мәктәпнең исем мәгънәсен аңлатты. Казанда узган 5 ел эчендә 12 яңа мәктәп төзелде. Алар 15 меңнән артык укучыны кулачлады. Фаразларга караганда 5 елдан мәктәп укучылары саны 3тән 1 өлешкә артачак һәм 200 меңнән артып китәчәк. Татарстан башкаласында яңа белем бирү оешмаларын төзүгә булганнарын капиталь ремонтлау гына түгел, мөмкинлекләре булган уку йортларының корпусларын киңәйтү зарурлыгы туды. Мондый мәктәпләрдә укучылар саны күптән арткан. Балалар өчен берничә смена оештырыла. Әмма ата-аналар уку йортын алмаштырырга әзер түгел. Мәктәп яхшы, укытучылары көчле, балалар теләп йөри дигән дәлилләр китерәләр. Бер мисал итеп, Казанда урнашкан татар телендә белем бирүче 18 номерлы гимназияны китерәбез. Хәзерге вакытта гимназиядә 585 бала белем ала. Шул ук вакытта проект буенча 240 укучы гына исәпләнгән. Балаларга күрше мәктәптә дә укырга туры килә. Алар өчен берничә кабинет бүлеп бирелгән. Яңа өстәмә корпус төзелеше укучыларны күчерү проблемасын хәл итәр иде һәм дә кабинетларын яңаларча җиһазландырырга мөмкинлек бирер иде. Мәктәп ничек яңарачак? Эльвина Минабуддинова моның турында алга таба. 10 мең квадрат метрдан артык мәйданлы корпус, озак көтелгән ярты миллиардка бина. Тиздән бу бинада Казанның 18-нче гимназиясе укучылары белем алачак. Берне 40-ка тапкырлыйбыз, безнең була 40. 18-нче номерлы гимназия бинасы әле 1982 елда балалар бакчасы буларак төзелгән, соңра гимназия итеп үзгәртелгән. Мәктәпкә нигез салынган бирле укучылар элекеге балалар бакчасы бинасында шөгыльләнделәр. Шулай күрше мәктәпнең катын арендага алдылар. 20-нче елда 18-нче гимназия укучыларының ата-аналары мәктәптә урыннар җитмәү проблемасын хәл итү үтенече белән мөрәҗәгать иттеләр. Шуннан соң бинаны төзү эшләре башланды. Эшләр өчен 475 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелде. Ике бина арасында йөрү балаларга куркыныч та булды, чөнки анда машиналар бик күп. Менә үзебез укучылар икарада йөргә туры килде балалар белән. Бүген мәктәптә 600-дән артык укучы белем ала, балалар 2 сменада укый. Башлангыч сыйныф укучылары төп бинада, 5-11 сыйныф укучылары күрше мәктәпнең катында укырга мәҗбүр. Әмма тиздән балалар яңа уку бинасына йөриячәк. Биредә уңайлы уку кабинетлары урнашачак. Аларның һәр кайсы профильле фәннәргә юнәлдерелгән. Яңа физика, химия, информатика, рус теле һәм башка кабинетлар. Яңа җиһазлар барлыкка киләчәк. Хәзер балалар теориядә гына түгел, материалны сыйфатлы практикада да үзләштерә алачак. Зур
спорт һәм акт залы, 220 урынга исәпләнгән ашхана, үзара блоклар җылыта торган күчеш белән тоташтырылачак. Bütün класста үзенә күрә кабинетлар яхшы кабинет була. Bütün химия, биология, физика кабинетларда, башка кабинетларда була. Чөнки безнең монда бит инде бинада, бу бинада укганда безнең кабинетлар системасы юк иде. Класс гына иде. Анда инде балаларга рәхәтләнеп бик тирән белем алырга мөмкинлекләр булачак. Урын җитмәү катлаулылыкка карамастан 18-нче гимназия үзенең укудагы уңышлары белән мактана гына ала. Районда мәктәп бердән-бер татар телендә укуны алып бара торган булып санала. Укытучылар составы һәм җитәкчелеге ярдәмендә шактый көчле мәктәп булып тора. Елдан-ел үз балаларын бирергә теләүчеләр арта бара. Гимназиягә нибары 22 яшь, әмма бу вакыт эчендә ул 11 медалистлар чыгарды. Шуларның 5-се чит илдә яши һәм эшли. Чыгарылыш сыйныф укучылары арасында кандидатлар, доцентлар һәм фәннәр профессорлары бар. Хәзерге вакытта өстәмә корпус төзү эшләре 60%-ка төгәлләнгән. Проектны яңа уку елының сентябренә тамамларга планлаштыралар. Эләге барлык эшләр тамамланганча гимназия укучылары 2 сменада укуларын дәвам итәчәкләр. Яңа корпустан тыш гимназиянең төп бинасына да ремонт ясалачак. Халыкара туган тел көнендә балалар бакчалары тәрбиячеләре өчен татар телен укытуның заманча методлары буенча семинар үткәрелде. Бу татар телен укытуның мавыктыргыч методы белән өйрәтүче семинарлар циклының дәвамы дип әйтергә була. Узган ел шундый 3 семинар узды, аларда 1000-гә якын укытучы катнашты. Бу юлы мөдирләрне, тәрбиячеләрне һәм методистларны җыйдылар. Семинар нинди формада үтте? Эльвира Җамалетдинова сөйләп китәр. Гөлбикә дә безгә әйтә, башындагы яулыгын пак, башсыз табынга хөрмәт ди. Һәм инде алга таба шушы темага багышлап укучылар белән матур шигырьләр өйрәнергә мөмкин. Үзеңне ничек тоту, кунакта, өстәл артында ничек тоту кагыйдәләрен дә сөйләргә мөмкин. Гөлбикә һәм Гөмәр беренче карашта алар берни белән дә кызык булмаган күршәкләр кебек, әмма алар балаларны татар теленә өйрәтүдә мөһим роль уйный. Гөлфия Габдуллаҗанова балалар бакчаларында татар телен укытуның заманча нәтиҗәле методлары дигән семинарда уен методы турында сөйләде. Әлеге күршәкләр ярдәмендә балалар яңа сүзләрне үзләштерәләр, шулай ук татар халык традицияләрен дә өйрәнәләр. Аларга өстәлеп белешмәлек тә бара. Анда татар сүзләрен генә түгел, төрле шигырьләр, милли ризыклар рецептлары, кызыклы татар уеннары да язылган. Әлеге күршәкләрбез алар сөйләшә, сөйләшкән вакытта алар халкыбызның гореф-гадәтен, холык-фигыле, аның бизәкләре, аның милли ашлары, үзе халкыбызның бөек шәхесләре белән таныштыралар. Музыка, төрле моңнар яңгырый безнең мәсәлән Гөлбикәбез белән Гомәрдә, анда гармон тавышы һәм курай моңы яңгырый мәсәлән. Ә менә шушы күршәкләр белән уйнау өчен һәм тагы да күбрәк мәгълүмат бирү өчен әтиәниләргә, тәрбиячеләргә, укытучыларга шундый менә кулланма иҗат иттек. Сөйләм телен үстерү, баету өчен дә телгә карата мәхәббәт тәрбияләүдә барлык ысуллар да зур әһәмияткә ия. Шуңа күрә укытучыларга мондый семинарларда катнашырга һәм башка тәҗрибәчеләр белән уртаклашырга кирәк. Гүзәл Сәгыйтова билгеләп үткәнчә, балаларны татар теленә өйрәтү тәрбиячеләргә генә бәйле түгел, мөдирләр дә мөһим роль уйный, чөнки бар эш алар җитәкчелегендә бара. Мөдирләрен дә ни өчен чакырдык? Чөнки бик күп нәрсә мөдирләрдән тора. Җитәкчедән башлана, бөтен нәрсәдә дияргә дә мөмкин. Чөнки әгәр дә җитәкченең менә мондай ашкынулы, эшлим дип тора торган теләге юк икән, ул менә шушы теләк белән башкаларны да инде башкаларда да ниндидер эшләү дәрте кабызмаячак. Тәнзилә Сунгатуллина инде күп ел балалар бакчасында мөдир булып эшли. Ул бу семинарга татар телен балаларга аңлату өчен төрле яңа технологиялар, заман сулышына туры китерелгән уеннар турында мәгълүмат тупларга килде. Балалар бакчасы әтиәниләргә телләр өйрәнүенең әһәмиятен, моның баланың шәхес буларак үсешенә һәм киләчәк тормышта уңышлы булуына йогынты ясавын төшендерергә тырышырга тиеш. Аның уйлавынча, балалар бакчасы гаилә белән хезмәттәш булганда гына дәрәҗәле нәтиҗәгә килеп була. Көн аралаш булса да мондый очрашулар, мондый тәҗрибә белән уртаклашулар бер дә артык булмас иде. Билгеле инде, без бик күп сөйләшәбез тел үстерү турында, балалар бакчасыннан башларга кирәк турында, мәктәпләрдә дәвам итү турында күп сөйлибез. Әмма ләкин миңа калса, гаиләдән башламасак, әтиәниләрне бергә үзебезнең
белгәннәребезне, үзебезне өйрәнгәннәребезне үзебезгә җәлеп итмәсәк, шушы татар теле өйрәнү юнәлешендә без зур уңышларга ирешә алмабыз шикелле миңа калса. Балалар бакчаларында татар телен укытуның заманча, нәтиҗәле ысуллары дигән темага очрашу семинарларының циклының дәвамы һәм туган тел көненә багышланган чараларның берсе булды бу. Анда 500 кеше катнашты. Алар арасында татар тел укытучылары, авторлык укыту методикларының булдыручылары, шәхси балалар бакчалары тәрбиячеләре бар иде. Киләсе семинарлар һәр укытучы үз фикерен әйтә алсын өчен дискуссиялар форматында тагын да җанрак узачак. Хәл торышын үзгәртергә телисең икән, аңа карата мөнәсәбәтеңне үзгәртиләрме? Дистанцион укытудан туеп арып, рус теле укытучысы эш шартларын тамырдан үзгәрткән. Бу хакта без кызыклы тәнәфес рубрикасыннан белербез. Нияз Рахманга сүз. Исәнмесез, бу бер атна артта калдык һәм без кабаттан сезнең белән очрашабыз. Мин Нияз Рахман һәм бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Бүгенге чыгарылышта сезнең интернеттагы иң кызыклы яңалыклар белән таныштырырбыз. Укытучылар да үз эшләреннән туярга мөмкин. Аеруча читтән торып укытудан Екатеринбург шәһәреннән Лариса Красноселова узак еллар дәвамында рус теле һәм әдәбияты фәннәрен укыта. Тик менә шушы читтән торып укыту аны тамам туйдыра һәм ул Норвегиянең Шпицберген архипелагына күчеп китә. Баксаң, монда укытучы кирәк була. Хәзер Лариса Красноселова нибары 30 балалы мәктәптә белем бирә. Миңа нидә булса алыштырырга кирәк иде, шуңа күрә бу адымга бардым ди ул. Мондагы балалар күпкә тәрбияле, иң мөһиме тере аралашуды укытучы. В прошлом году, когда так сильно накрыл всех ковид, и я, в общем, оказалась в больнице, а потом целый год дистанта, и, честно говоря, дистант – это, в общем, не совсем мой формат. И я задумалась о том, как стоит, и вообще стоит ли как-то изменить ситуацию со своей работой, чтобы хотелось увидеть в учителе на острове Шпицберген. Ну, скорее всего, это стрессоустойчивость. Очраклы шалтырату балалар гомерен коткара. Тува шәһәрендә мәшгульлек үзәге вәкилләре эшкә чакырып шалтыратулар башкарган вакытта бер гаилә номерын җыя. Анда телефон трубкасын балалар ала хезмәткәрлек Александра Лундуп сабыйларның елаганын ишетә. Балаларның берсе безнең фатир яна дип хәбәр итә. Башта кыз ышанмый, ләкин соңыннан янгын сөндерүчеләрне чакыра. Алар килгәнче 2 ер инде балкон решеткасын алып, балаларны фатирдан чыгара. Фатирдан 2-3 һәм 5 яшьлек 3 сабыйны алып чыгалар. Әти-әниләр аларның үзләрен генә калдырган була. Янгын электрожылыткычтан чыга. Бәхеткә барсы да яхшы тамамлана. Трубку взяли дети, они в это время громко плакали и кричали. Курган шәһәрендә кичкенә волонтерлар оешмасы барлыкка килгән, алар авырту һәм мохтаҗ өлкәннәргә ярдәм итә. Барсы да 8 яшьлек Костя исемле малайдан башлана. Ул ДЦП белән авырта, өйдән чыга алмый икән. Бу хакта белеп алган әти-әниләр бер команда туплый. Беренче булып ярдәмгә Вика Бызова килә. Ул малайны рәсем ясарга өйрәтә. Аннары башкалары урамга алып чыга, туган көнендә бергәләп үткәрәләр. Тора-бара бу исемлеккә ярдәмгә мохтаҗ башкалар да барлыкка килә. Ялгыз Абитайы, хәтта бу отряд вәкилләрен инде үзләренең уныклары дип атый. Әти-әниләр сүзләренә караганда, бу эшләр һәм гамәлләр балаларны изгелеккә өйрәтә дип саный. Афәрин балалар. Я пришел к Косте, чтобы вместе нарисовать красивую картину. И подружились. И дружим до сих пор. Костю часто навещают наши маленькие волонтеры. Көлүе кәҗә бәтиенә ошаган. TikTok'ta bir әни үзенең улының көлүен видео язмага төшереп, махсус ролик ясый. Кайдан исемле малайны инде 13 миллион артык кеше караган. Шунда ки, малай бик кызык көлә икән, хәтта аны кәҗә бәтие тавышына тиңлиләр. Берәүләр бу бит миньон, икенчеләр популяр Тукран Вуди дип белдерә. Сез кемгә охшаган дип саныйсыз? Әйдәгез тыңлап китегез әле. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Безгә социаль шелтәләрдә кушылыгыз. Соңгы яңалыкларны шулай ук Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының интернет битләреннән белергә мөмкин. Халыкның мәңгелеге аның телендә дип әйткән кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматов. Телебез аралашу өчен генә түгел, үсеш өчен дә көчле инструмент булып калсын. Сау булыгыз.